Әлхәмдүлилләһи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Әшһәду ан ла илаһа иллаллаһ ва әшһәду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Хадис дәресебезне дәвам итәбез. Бүген сезнең белән 9 хадисны узабыз. Иншаллаһ, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән, Аллаһ Тәгаләнең рөхсәте белән, ярдәме белән Аллаһ Тәгалә миңа сөйләгән вакытта тел ачкычлары биреп, сезгә күркәм зиһеннәр биреп, файдалы гыйлемнәр алырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсә иде. Чөнки әгәр Аллаһ Тәгалә ярдәм итмәсә, хидаяткә күндермәсә сине аңнар өчен. Берничек тә аңлап та булмый, хәтта сөйләп тә булмый. Әйтергә теләгәнеңне дә әйтеп булмый. Кайвакытта шундый урыннар була, шундый мәҗлесләр була, әйтәсе килгән сүзеңне әйтеп булмый торган, очына чыгып булмый торган шундый урыннар була. Аллаһ Тәгалә шуңа күрә Муса галәйһиссәламның догасын китергән. Муса галәйһиссәлам дога кылган, Рабби шрахли садри дигән. Баягы сүз Рабби шрахли. Раббым, минем күңелемне, күкрәгемне киңәйт, ач. Ягъни синең сүзләреңне тутырырга, синең сүзләреңне сеңдерергә, нурландырырга, киңәйтергә, Раббым, ярдәм бир. Күңелемне ач ди. Аннары нәрсә дип әйтә? Рабби шрах ли садри ва яссир ли әмри һәм минем эшләремне җиңел кыл. Ва яссир ли әмри вахлул гукдатам мин лисани ди. Раббым аннары ди минем тиенем, э, телемдәге тиенемне шиш ди. Ягъни теле тотлыкканга күрә инде. Яфкаху каули нәрсә өчен ди? Яфкаху каули минем сүземне аңласыннар өчен ди. Аңласыннар өчен. Монда фикх дигән сүзне кулланган Аллаһ Тәгалә минем э, сүземне аңлап, тирәнтен аңлап төшенсеннәр өчен. Ягъни ишетеп, былай тыңлап кына утырсыннар түгел, яфкаху, ягъни тирән мәгънәсенә төшенсеннәр өчен. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәгаләдән гел ярдәм сорыйбыз э, бөтен эшләребездә. Бу хадиснең исеме күп сорау бирүдән һәм артыкка китүдән тыелу хакында дип язылган инде. Һәм инде аның исеме алай гына түгел әлбәттә, аның исеме Икенче төрле дә әйтергә була, минем тыйганнарымнан тыелыгыз һәм булдыралган хәтле кушканнарымны үтәгез дип тә әйтергә була. Ләкин инде күп сорау бирүдән һәм артыкка китүдән тыелу хакында дигәч, инде димәк бу хадиснең ахыры шушындый. Ахыры ахырында шушындый кисәтү килә. Пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва саллям. Бу хадисне Әбу Һурайра тапшыра. Әбу Һурайра, җәмәгать Әбу Һурайра дигәч, без аны искә алабыз, ничек яратып, шулаймы? Аны яратмаган мөселман зәгыйф иманлы мөселман була. Яки иманы камил булмый. Чөнки Әбу Һурайра пәйгамбәребез артыннан саллаллаһу алейхи вәсәләм аның артыннан йөреп мирас калдырырга дип йөрегән сахабе. Мирас. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәләм әйтә, пәйгамбәрләр алар ди алтын да, көмеш тә мал калдырмадылар ди, үзләреннән соң гыйлем калдырдылар ди. Әбу Һурайра шушыны җыештырып йөри, берәр сүз әйт, әйтә калса, ишетмичә калырмын дип әйтеп. Белә күпме хадис риваять кыла, менә күпме безгә җиткән анардан хадисләр, Әбу Һурайрадан килгән хадисләр. 5000-нән артык хадис. Менә сез уйлап карагыз, пәйгамбәребездән саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән сүзләрнең һәрберсен бер-берсенә ошаган хадисләр дә бар, ләкин 5000-нән артык, 5300 күпмедер инде? 5300-дән артык хадис тапшыра Әбу Һурайра. Мин инде аны Әбу Һурайраның нәрсә аңлатканын әйткәнем бар. Әбу Һурайра ул кушамат. Ул пәйгамбәребез кушкан кушамат ул. Димәк, яхшы кушамат кушу ул әлбәттә дөрес. Әбу Һурайра дигән сүз песиләрнең әтисе дигән сүз бит инде, песинең атасы. Һурайра дигән сүз песикәй була. Песи генә түгел, песикәй. Әбу Һурайра үзе белән шушылай йөрткән инде песине, яраткан, песине яраткан. Шуңа күрә пәйгамбәребез анарга Әбу Һурайра дигән. Ә үзенең исеме кем? Мин сораганым бар инде. Кем? Әйе, сорый, сорый инде истә дә калдыргансыз, әйме, барыгыз да беләсезме? Абдуррахман ибн Сахр. Абдуррахман ибн Сахр, Әбу Һурайра. Без бит инде Әбу Бәкер диябез, Әбу Һурайра диябез, әйме? Әбу Бәкер бит шулай ук исем түгел бит инде ул. Абдуррахман ибн Сахр. Димәк, Әбу Һурайра дигәч, без инде аның исемен шулай ук белергә тиешле инде. Абдуррахман, без татарлар Габдрахман диябез инде бит. Әйт, дөрес иттереп әйткәндә Абдуррахман. Габдуррахман ибн Сахр. Сахр улы Абдуррахман була инде. Ул Йеменнән ул, Йемен кешесе. Ул Йеменда килеш, Йемен республикасы бар бит инде, Йеменская Арабская республика. Йемен э, шәһәрендә килеш кабиләдәшенең дәгъвәтен кайтып сөйли. Туфаил ибн Амр дигән сәхабә, Туфаил ибн Амр ул шушы ул шушы кабиләдән, Дәүс дигән кабиләдән, Әбу Хурайраның кабиләсе, Туфаил пәйгамбәребез янында булып, кайтып сөйли дин турында һәм шушында ул э, әле пәйгамбәребезне күрмичә шунда ук иман китерә инде. Әбу Һурайра. Аңлашылдымы? Каян инде ул кеше? Йеменнән. Йеменнән. Туфайл ибн Амр кайтып шушылай иттереп сөйләгәч, ислам турында аңлаткач, ул исламны кабул итә. Димәк, нәрсәләрне белдек? 5000-нән артык хадис тапшырып калдырган күркәм сәхабә һәм ул иман китергәч, э, аның әнисенең тарихында инде, әнисенең тарихы, э, пәйгамбәребезгә каршы булган Әбу Һурайра инде әнисенә дәрес бирә инде, сөйли ислам турында, э, исламны кабул ит дип әйтә инде. Әле ул кабул итми генә түгел, әле чыгып киткән вакытта э, пәйгамбәргә, Аллаһ илчесенә начар сүзләр дә әйтә әле ул. Шушындый күңелгә барып бетми торган сүзләр әйтте ди. Әбу, э, Әбу Һурайра инде елап чыгып китә. Менә кемне туры юлга күндерергә телибез инде? Газиз әниебезне, әйме? Газиз әниебез туры юлда булса, әни, әтиебез. Әтисе бит инде кечкенә вакытта үлгән булган, ятим үскән Әбу Һурайра. Әнисе исламны э, ничек кабул итә? Менә чыгып китә елап, анардан яман сүзләр ишетеп. Менә сез уйлап карагыз. Синең әниең Аллаһ илчесе турында начар сүзләр әйтеп кала синең артыңнан. Һәм ул чыгып китә, пәйгамбәребез янына бара, зарлана, әй Аллаһ илчесе, менә шушылай әнием әниемә сөйләгән идем, әни синең турында шундый шулай шулай дип әйтте. Нәрсә дип әйткән билгеле түгел инде. Ләкин матур сүзләр әйтмәгән инде. Әй Аллаһ илчесе, дога кылсаң иде, әниемне туры юлга күндерсен дип әйтте. Пәйгамбәребез дога кыла, эй Раббым, э, Әбу Һурайраның әнисен туры юлга күндерсәң иде дип. Туры юлга ничек кайта хәзер? Э, ишекне ачарга җыенам ди, ул ишек хәзергесе вакытта кебек теге берничә бүлмәле э, өй түгел бит инде хәзер безнең. Өскә менә торган шундый бүлмәләрдән йөри торган. Анда кечкенә генә өй булган. Ишекнең теге ягыннан су чыпырдаган тавышны ишетә. Әбу Хурайра э, ни ди, э, улым ди, кермичә тор ди. Госел ала торган булган, беләсеңме? Шул арада пәйгамбәребезнең догасы сәбәпле Аллаһ Тәгалә әнисенең күңеленә салган, әйбәт. Инде госел ала. Чөнки мушрик ул кем? Мушрик ул нәҗис дигән бит инде. Мушрик, теге язычник, ул нәҗис, пычрак, нечистота, шундый. Ул шуны белә, өстендәге менә шул күренми торган шул нәҗисне юар өчен госел ала. Һәм улы каршысында әшһәду әллә илаһ иллаллаһ ва әшһәду әннә Мухаммадан габдуху ва расулух дип Иман китерә. Менә бу шатлык. Бу хәзер шатланып елап чыгып китә хәзер. Әбу Һурайра шатланып елап чыгып китә. Беренчесендә ничек елаган иде? Э, шундый э, хәсрәтләнеп, кайгырып елаган иде. Икенчесендә шатланып елап чыгып китә дә, эй, Аллаһ илчесе дип бара да шатлык. Менә, менә җәмәгать кешенең шатлыгы нәрсә. Менә ул кешенең шатлыгы ничә. Менә ул, менә кешенең шатлыгы шундый булса, Аллаһ Тәгаләнең тормышына бәрәкәт бирәчәк. Дин өчен шатланырга тиеш кеше. Коръән укыганына, намаз укыганына, э, садака биргәненә һәм башкаларга. Шунда инде хәзер нәрсә ди Әбу Һурайра? Синең догаңны, эй Аллаһ илчесе, Аллаһ Тәгалә кабул итте ди. Дога кылсаң иде ди, мине һәм минем әниемне кешеләр яратсыннар иде дигән. Беләсезме? Бик нәфсе дә зур булган инде, әйбәт. Тик шуны менә комсыз, комсызлык менә кая булырга тиеш ул җәмәгать, комсызлык. Менә нинди акыллы кеше булган. Мине һәм э, минем әниемне дигән. Әнисен калдырмаган. Минем ишеткән бөтен мөмин мөселман яратсыннар иде. Менә без аны җәмәгать менә хәзер тарихын сөйлибез дә. Әле хадискә э, керешмәдек. Әбу Хурайра дигәч аның тарихын искә төшереп, аны инде ярата башладык. Шулай бит. Без яратабыз. Әбу Хурайраны яратабыз, радияллаһу анһу. Һәм әнисен дә. Һәм э, пәйгамбәребез дога кыла, Эй Раббым, эй Аллаһ, шушы бәндәңне, Әбу Һурайраны һәм аның әнисен кешеләргә сөйкемле кыл. Кешеләр, мөселманнар аны, аны яратсын, аларны яратсыннар дип дога кыла. Һәм Әбу Һурайра әйтә, җир йөзендә нинди генә мөселман булмасын, ди, мөмин, ышанучы, алар ди мине яраталар ди. Шуңа күрә, әгәр дә инде кем дә яратмый ул, димәк, мөмин түгел ул. Ул әле я надан, я исламга кермәгән, я белми, аңлап бетерми. Менә шул җәмәгать э, бу инде аның турында кыскача гына булды. Әйткәнемчә, әтисе бит инде аның яшь вакытта инде э, Әбу Һурайра яшь вакытта, бала вакытта үлгән булган. Шуңа күрә Әбу Һурайра ятим үскән. Нәрсә дип әйтә? Сәмигъту Расулуллаһи саллаллаһу алейхи ва сәлләмә якул. Ишеттем ди, Аллаһ илчесеннән ди. Болай дип әйткәнен ди. Аллаһ илчесенең болай дип әйткәнен ишеттем. Ма нәһәйтукум анху фәҗтәнибуху. Ма нәһәйтукум анху фәҗтәнибуху. Мин сезне әгәр берәр әйбердән тыйган булсам, тыйсам, анардан читләшегез. Ва ма амартукум бихи фәту минһу мастататум. Әгәр мин сезгә берәр нәрсәне әмер итсәм, боерсам, Әгәр мин сезгә берәр нәрсәне эшләргә әмер итеп боерсам, шушы кушканымны булдыра алган хәтле эшләгез. Өлгерәсезме? Мин сезне әгәр берәр нәрсәдән тыйган булсам, тыйсам, анардан читләшегез ди, игътибар итегез, читләшегез. Фәҗтәнибуху. Ягъни ул эшне эшләүдән туктагыз гына түгел, ә бәлки читләшегез, якын йөрмәгез, еракта булыгыз дигән сүз. Әгәр бер эшкә әмер итеп боерган булсам, ул эшне булдыра алган хәтле эшләгез. Фә ин мин моны тәрҗемә итеп бетерәм шунда ук. Фә иннама әһләкәлләзина мин кабликум сез чөнки сезгә хәтле яшәгән кешеләр нәрсә өлгермәдегезме әллә? Өлгермәсәгез кабатлыйм. Чын э, дөреслектә сезгә хәтле яшәгән кешеләр ди халәк булдылар, халәк булдылар. Ягъни һәлак булдылар дигән сүз, аларга газап килде, җәза килде, алар хәсрәттә булдылар, бәхетсез булдылар, адаштылар дигән сүз. Һәм һәлак тә иткән инде Аллаһ Тәгалә бөтенләй. Нәрсә сәбәпле ди? Ике әйбер аркасында ди. Кәсрату мәсәилихим, күп сораулар бирү аркасында, файдасыз күп сораулар бирү аркасында. Вә ихтилафухум аля әнбияихим. Һәм пәйгамбәрләренә каршы килүләре сәбәпле ди. Һәм пәйгамбәрләренә каршы килүләре килүләре сәбәпле. Хадисне Бухари һәм Муслим тапшыра. Бу хадис атала муттафакун алейхи, ягъни ике имам икесе дә шушы хадисне китерәләр. Бу хадис сахих. Ахырына язып бетердегезме? Бу инде җәмәгать атала нассул хадис дип, хадиснең тексты. Тексты. Ягъни ничек менә хәзер инде менә хәзер шәрхка тотынабыз инде, шәрх. Ма нәһәйтукум анху фәҗтәнибуху. Мин сезне нәрсәдән дә булса тыйсам, анардан читләшегез дигән, әйме? Хәзер игътибар. Монда ничек уйлыйсыз? Тыйган булсам дигән сүз монда пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тыйган әйберләр турында гына сүз барамы, әллә Аллаһ Тәгаләнең тыйганнары да керәме? Әлбәттә, Аллаһ Тәгаләнең тыйганнары да керә. Чөнки Аллаһ Тәгалә тыйды безне кемнең теле аша? Әйе, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аша без белдек харамның һәм халәлнең нәрсә икәнен. Боерыкларның нәрсә икәнлеген белдек. Әгәр мин сезне тыйган булсам ди, анардан туктагыз, фәҗтәнибуху. Менә кара, фәҗтәнибуху ничек була? Менә монда тора бер предмет әйме. Мин аның янына килергә куркам. Аның яныннан китмим, менә аның яныннан э, э, аның янына килү түгел, мин бөтенләй э, читкә китәм хәзер. Әй, әйләнеп узам. Чөнки ул куркыныч. Мәсәлән, яки чәнечкеле, мәсәлән, кактус шикелле, әйме? Шушындый каты чәнечи торган берәр чәнечкеле үсемлек шикелле. Агулы, әйме? Кадалмасын дип әйтеп, син инде әгәр аны белсәң, син инде кырыйдан ук әйләнеп китәсең. Нәрсә дип әйткән? Фәҗтәнибуху дип әйтеп Коръәндә Аллаһ Тәгалә. Фәҗтәнибуху ләалләкум туфлихун дип. Маида сүрәсенең 90 аятендә нәрсә турында әйтә? Якын килмәгез, э, читләшегез дип. Кой, нәрсә турында әйткән? А? Хамыр турында әйткән. Хамыр, хамыр исерткеч. Кайбер кешеләр әйтәләр, менә бит монда эчмәскә кушмаган, эчәргә ярый димәк, якын килмәгез дип әйткән бит анда. Ә ничек инде, әгәр дә эчәргә яраса, аны бит ул якын килмәгез дип, бөтенләй якын килмәгез дип, читләшегез дигән сүз ул. Ибраһим алейһиссәлам дога кылган. Рабби ваҗнубни ва бания ан нагбудал аснам дигән. Эй Раббым дигән, мине дигән һәм минем балаларымны ди, сыннарга табынудан читләштер ди. Еракта кыл әллә кая бөтенләй. Әйләнеп уза торган бөтенләй. Аңлашылдымы? Фәҗтәни булху дигән сүз. Фәҗтәни. Әйе, зина турында да шулай дөрес әйтәсез. Аллаһ Тәгалә инде вәлә тәкърабу дигән. Анда инде якын килмәгез ди. Якын килмәгез, аның сәбәпләренә якын килмәгез ди. Менә мәсәлән, э, Аллаһ Тәгалә Аллаһ Тәгалә Коръәндә Маида сүрәсенең 90 аятендә бит инде харам кылган исерткечне шулай бит. Менә ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм аңлатып өстәп әйткәнме тагын аның турында? Әйткән, әгәр дә ди берәү исерткеч эчсә, э, Аллаһ Тәгалә анарга җәһәннәмдә эчертер бүтән әйбер ди. Тыйнатул хибәл дип атала. Нәрсә ул дип сораганнар. Хәтта сәхабәләр дә мәгънәсен сораганнар. Нәрсә ул? Ул дигән гараку әһлин нар дигән. Садиду әһлин нар. Ул дигән җәһәннәмдә яна торган кешеләрнең тәненнән аккан су дигән. Беләсезме? Димәк, әгәр тыелмасаң нәрсә? Тыелмасаң шул җәза. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм ләгънәт кылган аракы белән бәйле булган ничә ничә әйберне? 10 әйберне. Бәлки санап та бетерә, э, бәлки ялгышырбыз, бәлки теге төшереп калдырырга мөмкинбез. Нәрсә дигән Аллаһ Тәгалә? Э, ә пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә? Э, Аллаһ Тәгалә ләгънәт кылды ди, ун әйберне ди. Исерткечне, э, сатучыны, алучыны, күтәреп йөртүчене, ясаучыны. Ничек? Әйе, кулланучы шул эчүчене, әйме? Һәм менә җәмәгать, менә әгәр син шушыны хәзер ишеттең, шуның белән эш итәсең икән, син хәзер димәк якын килдең дигән сүз. Мәсәлән, аракы эчми бер кеше, исерткеч эчми. Исерткеч эчми. Ләкин ул бер перевозкада эшли, грузоперевозкада. Анарга әйтәләр, менә сиңа шушылай әйбер ташырга. Әгәр хәләл әйбер ташый торган була, ләкин үзгәртәләр бер заманны һәм анарга әйтәләр, менә анда пиво ташырга туры килә. Пиво ташырга туры килә, шампанскийлар ташырга, үзе эчми, намаз да укый хәтта. Ул хәзер шунардан нәрсә ди? Фәҗтәнибуху дигән Аллаһ Тәгалә, әйме? Пәйгамбәребез фәҗтәнибуху дигән. Читләшегез ди. Хәзер ул аннарга мин бит эчмим. Эчмәве бит аның аракыны эчмәве, әйме? Исерткеч эчмәве. Ә инде аның хәзер ул эштә катнашмавы нәрсә була? Читләшү була, шулай бит? Читләшү. Бу хәзер әгәр дә ул ташыса, монарга хәзер ләгънәт эләгә, ләгънәт. Ул була мәлгун. Күрәсезме? Кибеткә алып кайткан кешеләр мәлгун. Аны ничек курыкмыйлар икән ул сүздән? Мин мин аңламыйм. Ул мәлгун, менә мөселман кеше дигән сүз бит инде. Хәзер мәлгун, менә мәлгун дип әйтсен әле берәрсе, әйбәт син. Ник мине каргыйсың дип әйтәләр бит инде, әйме? Син Будь ты проклят дип әйтсә, мәсәлән, әйме? Субханалла, ник мине алай каргыйсың? Әйме? Будь ты проклят, ул ләгънәт бит ул. Ләгънәт нәрсә ул? Ул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән чыгып китү, теге якка. Менә монда Аллаһның рәхмәте киң шушындый. Бер нәрсә белән дә чагыштырып булмый. Ул киң шундый рәхмәт. Ләкин ул тегенең рәхмәтнең теге ягында, беләсезме? Ничек шулардан курыкмаска була? Ничек мөмкин курыкмаска? Шуны алып кайтып, шуны күтәреп ташып, алып кайта, ташый, кертә, сата, сатырга куша, яки берәрсен алып кайтырга куша, күпме ләгънәт. Һәм әгәр берәрсе исерткеч эчеп асылынып үлсә, авариядә үлсә, кайтып хатынына сукса, балаларын кыйнаса, яки тагы да куркынычрак пычак белән кизәнсә, киссә, суйса, шушы эшне эшләгән, алып кайткан кешеләргә, саткан кешеләргә туп-туры был соучастник булып баралар алар, җәмәгать. Менә җәмәгать күрәсезме ничек иттереп Аллаһ Тәгаләнең илчесе фәҗтәнибуху ди. Китегез. Менә исерткеч куелган. Туйга чакыралар син, туй, туган көнгә. Хәзер бит э, шулай китә, син ник син минем белән дус түгел ди. Берсе әйтә. Дус ди, дус ничек мин дус түгел дип әйтмәдем бит ди. Нәрсә дип әйттем соң ди? Эчмим дип әйттем ди. Соң шул ук бит инде ул ди. Бу әйтә, беләсеңме? Аны ничек китерделәр? Китереп чыгара ул. Әй, не уважаешь? Мин бит эчмим дип әйттем ди. Шул ук бит инде ул ди. Әнә ничек аларның аң понятиеләре, аңлаулары. Менә шуңа күрә фәҗтәнибуху ди, исерткеч куелган эчемлек бар икән, анда утырмагыз ди. Эчмичә генә, әгәр риза булып утырасың икән, бер кырыйда. Хәтта җәмәгать әйтәсем килә шушыны, менә исемә төште хәзер. Менә мине туйга чакырдылар ди. Менә э, туганнар, дуслары бит инде. Болар инде хәзер әзерләүчеләр үзләре беләләр исерткечнең харам икәнлеген һәм алар чакыралар үзләренең туганнарын һәм аерым өстәл әзерлиләр икән җәмәгать. Монда исерткеч юк. Менә монда сез утырасыз. Менә болар кара, сез второсортныйлар, сезнең динегез бүтән дигән сүз бит инде, баймы? Сез динегез, сезнең динегез бүтән, менә без монда исерткеч эчеп утырабыз. Әз-мәз генә культурный гына. Сез анда утырыгыз безнең эчкәнебезне карап. Без сезгә аерым менә хәләл, хәләл тавык, хәләл колбаса, анда исерткеч юк, утырыгыз шушында. Алдыйлар шушылай иттереп, җәмәгать. Син монда утырасың, ә тегендә эчеп утыралар. Юк, җәмәгать, анда утырырга ярамый шулай ук. Дөрес аңларга кирәк. Бу син ха риза булдың, ә, ярар, ярар, сез эчегез, без монда утырабыз. Күрдегезме нинди хәйлә коралар? Икенче өстәлдә утырасың син, хәләл өстәлдә ди. Аңлашыламы, җәмәгать? Ярамый анда утырырга, икенче бүлмәдә утыр, утырырга да ярамый хәләл өстәл артында. Син поддерживаешь син аларны хәзер. Ә ярар, ярар. Без бит инде мөселманнар, ә сез кем? Тегеләрдән сорасаң, сез мөселманнар түгел. Мөселманнар диләр бит инде алар, аймы? Шуңа күрә җәмәгать моны бу әйберләрне яхшы аңларга кирәк. Фәҗтәнибуху, китегез еракка, ераклашыгыз алардан ди. Ә бу алардан ераклашу, туганнарыңны ташлау, алар белән йөрешмәү дигән сүз түгел ул. Ярар, баш тартыгыз шушы әйберләрегездән. Мин, ну менә шушы әйберләрне куясыз икән, харам әйберләрне. Э, гафу итегез инде, мин сезне бик яратам, сезнең туганнар, туганнар белән араны өзмәскә кушкан бит инде Аллаһ Тәгалә. Һәр хәлдә, ләкин куясыз икән, юк, мин бармыйм, йөрмим. Чөнки беренче урында Аллаһ Тәгалә тора. Фәҗтәнибуху ләгалләкум туфлихун. Бәхетегез шул ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Бәхетегез шул. Котылырсыз ди, дөнья һәм ахирәт бәхетле булырсыз ди. Аннары әйтә, Менә җәмәгать, әле бу менә шушы урын урында тагын күп әйберләр сөйләргә була. Ничек? Менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм тыйган әйберләр бар. Менә кайбер хатын-кызларга әйтәсең, э, каш йолкымагыз. Нәрсә дигән? Пәйгамбәребез әйтә, каш йолкучыларны ди. Чәч үстерүчеләрне, чәч үстерүчеләр ялгаучылар дигән сүз. Чәчне үстерүчеләр, озын иттереп үстерүчеләр түгел, ул бу киресенчә мактаулы әйбер. Хатын-кызның зиннәте бит инде, шулай бит. Э, чәч ялгау, мәсәлән, объявление тора, чәч сатыла. Натуральный чәч. Кисәләр дә саталар. Аны ялгыйлар шул парик кебек инде натуральный чәч, аны аерып та булмый. Чәч кушучыны, чәч кушырга кушучыны, каш йолкучыны, йолкырга кушучыны ди. Татуировка ясаучыны, татуировка ясатучыны, ясарга кушучыны. Теш араларын игәүләүче араларын һәм теш араларын игәүләргә кушучы теге матурлык өчен матур булсын дип араларын ясыйлар икән шулай иттереп. Бу дүрт төрле кеше. Дүрт төрле һәм эшләргә кушучы да, эшләтүче дә мәлгун ди. Ләгәналлаһ. Аллаһ Тәгалә ләгънәт кылды ди. Бер хатын әйтә, мин, мин бит инде хәзер дип башы теге пинцет белән йолкып ала, мин бит өйрәнгән бит инде хәзер анарга, ничек дим. Мин аңламыйм бу, бу хатын ничек син ярар инде мәлгун булсам булырмын инде, дәвам итәм инде йолкуны. Дип, ничек шулай әйтергә була? Мин аңламыйм. Сез аңлыйсызмы, юкмы? Ләгънәллаһ ди, Аллаһ Тәгалә ләгънәт кылды. Ә ни өчен сире, сире? Чөнки Аллаһ Тәгалә сиңа шундый кош биргән. Син хәзер Аллаһ Тәгаләнең үстергән кошы белән риза түгел, син аны йолкыйсың. Син Аллаһ Тәгалә биргән чәч белән риза түгел, син кушасың. Аллаһ Тәгалә биргән тән белән син риза түгел, анда рәсемнәр ясатасың. Аллаһ Тәгалә биргән тешләр белән син риза түгел, син аны игәүләтәсең. Монда теге э, тешкән тешләрең урынына э, теш куйдыру турында сүз бармы, җәмәгать? Ул икенче әйбер бөтенләй. Менә Аллаһ Тәгаләнең, димәк, син төзегән формасын үзгәртәсең, үзгәрттерәсең һәм син шушының өчен мәлгун буласың. Бу шайтанның хезмәтчесе бу кеше. Чөнки Иблис әйткән, мин э, Аллаһ Тәгаләгә әйтә, ант итеп әйтә, мин аларга ди, син төзегән халыкларны үзгәртергә кушырмын. Мин син төзегән формаларны үзгәртергә кушырмын ди. Ирләр хатын-кызларга өйләнә, хатын-кызлар ирләргә, Европа, Европа, ценности Европы. Юк, брекет э, мәсьәләсендә э, турайту өчен э, зыян әйбер юк монда, теге харам әйбер түгел брекет. Чөнки монда табигый матурлыкны кайтару турында сүз бара. Э, гадәттә ул тешләр тигез була бит инде. Ә ул нитә, аның тешләрен турайттыра, факат шул гына. Тешләрне яхшы булсын өчен, прикус яхшы булсын өчен, э, что табигый хәлгә китер, китерер. Ләкин инде тешләргә икенче форма бирсә анда аны Аны игәүләтәләр дә, теге вампир шикелле, мәсәлән, төрле-төрле формаларга кертә, вампир шикелле, алай иттереп авызын ерып җибәрә дә теге. Куркытыр өчен шундый ниндидер бер мода сәбәпле инде. Ләкин брекетлар алар дөрес. Бу үзгәртүгә керми. Менә тагын бер сүз әйтәсем килә. Ул әйберләр менә хәзер белергә генә кирәк инде. Нәрсәне пәйгамбәребез тыйган, әйме? Белдең икән, син алардан тукта. Фәҗтәнибуху. Ә бит әйткән, "Ва ма амартухум бихи э, фәту минху мастататум." Булдыра алган хәтле кушканнарымны эшләгез дигән. Монда мин тыйганнардан туктагыз, мин э, кем ничек булдыра ала туктагыз димәгән, әй бит. Все, туктарга була. Тукта. Бетте. Анда бер нинди авыр авырлык юк. Туктарга гына кирәк. Ләкин э, кушканнарны үтәгән вакытта, кушканнарны үтәгән вакытта булдыра алган хәтле үтәгез ди. Менә ничек күпме булдыра аласың, шуңа үтәгез ди. Кушканнарымны. Менә яңадан кире әйләнеп кайтып, э, мин тыйганнардан тыелыгыз, э, читләшегез дигәндә, Менә безнең малайларыбыз бар, балалар, малайлар. Э, менә мин үскәндә дә бар иде шушындый чәч алу. Чәчне менә шулай иттереп, менә, менә бөтен җирдән алалар, бөтен җирдән алалар һәм монда калдыралар. Баш түбәсендә. Менә монда әйтәләр, сакал калдырып алу дигән. Менә шундый. Әйе, котик инде башка нәрсәме? Менә ул җәмәгать, менә шушындый әйбер, бу тыелган әйбер. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм балаларның, ир балаларның чәчләрен алган вакытта башның бер өлешеннән чәчне кырып, машинка беләнме, бритва беләнме кырасың да, бер җирендә калдырасың. Яки баш түбәсендә калдырасың. Яки моннан кырыйдан аласың. Менә монда күренеп тора инде ул. Весь менә монда теге шәр, э, ялангач калган чәчне алганнар, монда чәч тора. Яки монда чәч юк, монда бар. Шулай калдырганнар. Төрле-төрле. Менә монда әле теге узорлар ясап куялар, теге зорро дигән шундый теге з хәрефе мин нәрсә. Төрле-төрле рәсемнәр ясыйлар инде. Әйе, зигзаглар ясап куялар. Төрле. Я Аллаһ Тәгалә синең чәчеңне шулай үстергәнме? Юк. Яки пәйгамбәребез әйткән саллаллаһу алейһи вәсәлләм, яки сез аны дигән тигез иттереп бөтенләй алыгыз дигән, яки дигән калдырыгыз ничек бар шушылай дигән. Кыскартырга була, кыскартырга, ләкин тигез кыскарт. Монда шушындый озын иттереп җибәреп, э, шундый. Бу үзгәртүгә керә инде җәмәгать. Ә, әгәр дә бигрәк тә шушыны Европадан кергән булса, пәйгамбәребез нәрсә ди саллаллаһу алейһи вәсәлләм? Э, әгәр дә бер халык ди, э, сез ди, әгәр бер халык кемгә нинди булса бер кавымгә, бер халыкка ошаса ди, ул алардан булыр ди. Җәһәннәмгә керер алар белән ди. Шуңа күрә аларча кыланырга ярамый. Һәрберебезнең үзенә күрә бер теге аерым бер э, таный торган бер төсмере булырга тиешле, мөселманнарның аерылып торырга тиешле. Монда шуны туктыйбыз, алар күп менә тыелган. Әгәр дә без э, ишеттек икән, берәр әйбердән пәйгамбәребез тыйганны, без анардан туктар, без анардан туктарга тиешлебез. Ник соң ул алай? Ник ярамыйсың? Нәрсә булган соң? Бөтенесе шулай эшли бит. Бөтенесе шулай кия бит. Һәм Әле пәйгамбәребез менә саллаллаһу алейхи вәсәлләм фәкыйрьлектән сакла дип дога кылган, әйме, фәкыйрьлектән. Менә һа карагыз, фәкыйрь булыр өчен кеше көч куя хәзер. Көч куя, беләсезме? Фәкыйрьлек галәмәтен күрсәтергә тели. Килеп керәсең кибеткә, бер рәт тетелеп беткән әти әйтмешли, әти әйтә иде, эт талаган шикелле, эт талаган шикелле чалбарлар. Тишек. Җыннары э, теге җепләре салынып тора. Ул яңа бит ул. Өр яңа килеш. Бу нәрсә бу? Шайтан сиңа Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте юк дип әйтеп күрсәтергә тели. Тетелгән костюмнар, кыршылган, тезе ачылган, ботлары анда махсус җепләрен чыгарган. Балакларында. Мин әлләрне әле ул аларны әйтмим, теге аларны бөтенләй андый чалбарларын кияргә ярамаганы хакында, теге тетелмәгән булса да дип әйтәсе килә. Чөнки алар кысып тора торган, алар харам әйберләр инде. Ә монда бөтенләй бу инде нәрсәне шайтанның ялчысы булырга өйрәтә инде. Шайтанның хезмәтчесе булырга өйрәтә. Җәмәгать менә боларны өйрәтергә кирәк инде безнең балаларыбызга. Дәвам итәбез. Ва ма амартукум бихи э, фәту минһу мастататум. Булдыра алган хәтле ди, минем кушканнарымны үтәгез. Менә ничек аңларга була моны, җәмәгать? Менә хәзер Аллаһ Тәгалә безгә ничә тапкыр намаз укырга кушкан? Биш тапкыр. Илә, икенде, ахшам, ястү, иртәнге. Аңлап буламы бу хадисне булдыра алган хәтле минем кушканнарымны үтәгез дигәч, бер кеше хәзер әйтергә мөмкин, мин иртәнге намазны укый алам да, кич белән ястүне, мин иләне, икендене, ахшамны укый алмыйм. Ну, булдыра алган э, эшлим, укыйм мин. Дөресме, юкмы? Ник? Монда шулай дип әйткән бит. Юк, монда биш вакытны Аллаһ Тәгалә кушкан. Ә ни өчен э, ул ул бит әйтә, мин булдыра алмыйм ди. Бу аның турында түгел. Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын э, үтәргә һичшиксез. Монда Аллаһ Тәгалә сорамаган синнән, булдыра аласыңмы, юкмы дип. Менә Әгәр дә намазга бастың икән, намазга бастың икән, синең утырып укырга хәлеңнән килмәсә, э, басып укырга хәлеңнән килмәсә, утырып укы дигән булдыра алган хәтле үтәргә кирәк. Утырып укый алмыйсың икән хәзер, ятып укы дигән пәйгамбәребез. Уң ягыңа. Менә булдыра алган хәтле үтәү. Менә шул була. Әйе, шул мәгънәдә. Югыйсә, ә, бу хадис яхшы булды әле бу. Мин менә э, намазны укырга чыннан да булдыра алмый идем. Мин эштә анда кая укыйм мин намазны дип. Ул җәмәгать әле ул ниятләмәгән ул укырга. Аллаһыдан ярдәм сорамаган, әй бит. Ул укый алмый шуның өчен ул. Аллаһ Тәгалә бит нәрсә дип әйтә? Ла юкәллифуллаһу нәфсән илля вусгаһа. Аллаһ Тәгалә э, адәм баласына кешегә көче җитмәгән эшне эшләргә кушмый ди. Димәк, Аллаһ Тәгалә белә, син аны үти аласың. Хәтта кешегә дә Аллаһ Тәгалә сынауларны да иманына карата күтәрә алган хәтле генә бирә. Күтәрә алмый торганны бирми. Иманына карата бирә ул аны, э, сынауларны. Димәк, хәзер Аллаһ Тәгалә бит үзе э, әйткән бит инде. Әгәр зәкәт турында, зәкәтне кемнәр бирә? Бөтенесе рәттән бирәме? Юк, байлар гына бирә. Хаҗга нәрсә дигән? Валиллаһи хиджул бәйти лиман истатаа илейхи сәбила. Валиллаһи алан наси хиджул бәйти ман истатаа илейхи сәбила. Кемнәр булдыра ала хаҗга бару кешеләргә Аллаһ Тәгалә тарафыннан фарыз ителде. Ахырдан әйтә, лимән истатаа илейхи сәбила. Кем булдыра ала ди. Әле шушы вакытта бер сәхабә сораган җәмәгать. Бер сәхабә сораган, э, һәр елны барыргамы дип сораган. Менә ансы турында инде алдагы менә шушы хадистә килә. Фа иннама әһлакәлләзина мин кабликум касрату масаилихим. Сезгә хәтле яшәгән халыклар хәләк булдылар нәрсә өчен ди? Хәләк булдылар дигәнне аңладык бит инде ничек? Теге погибли дигән сүз в прямом смыслеме теге? Юк. Аллаһ Аллаһ Тәгалә аларга җәза бирде һәм алар юкка чыктылар. Хәсрәт булды аларга э, дип әйтеп Аллаһ Тәгалә нәрсә күп сорау бирүләре аркасында һәм пәйгамбәрләренә каршы килүләре аркасында ди. Күп сорау. Менә бу кешенең дә бер караганда соравы әллә нинди куркыныч сорау түгел. Ул әйтә, ел саен хаҗ кылыргамы соң ди. Пәйгамбәребез өч тапкыр дәшмәгән аңарга. Була бит. Юк дип әйтергә бит. Дәшми. Чөнки җәмәгать монда пәйгамбәребез исән, теләсә кайсы вакытта Аллаһ Тәгалә вахины җибәрә дә әйтергә мөмкин, ел саен хаҗ кыласыз дип. Менә әгәр әйткән булса, ел саен хаҗга барасыз дип. Кем аны булдыра алыр иде, әйме? Кеше гомер буе акча җыя бит инде, бит. Монда да бара алмас, бара алмаска мөмкин әле. Ләкин җәмәгать, монда ният. Бу кеше сораган, ел саен хаҗга барыргамы? Өч тапкыр дәшми. Дүртенче тапкыр сорагач, Ләү культу Нәам, әгәр дә ди мин әйе дип әйтсәм ди, ел саен дип әйтсәм ди, сез аны булдыра алмас идегез ди. Мине ди, калдырыгыз ди, мин ничек әйттем ди, калдырыгыз ди. Шуннан соң әйтә, сезгә хәтле яшәгән кешеләр ди, күп сорау бирүләре аркасында халәк булдылар ди. Ягъни диндә файдасы булмаган, кайбер э, э, шундый сораулар була, файдасыз һәм файдасыз да зарарлы һәм Шундый сораулар була тагын, кеше э, диннән көлә торган сораулар. Диннән көлә торган сораулар да бар. Мәсәлән, Нух пәйгамбәрдән сораганнар бит, э, син пәйгамбәр идең, әллә балта остасына әйләндеңме дип. Бу бит инде нинди сорау? Ул э, көймә ясый бит инде, Аллаһ Тәгалә көймә ясарга куша. Анардан сорыйлар шушылай. Сораулар күп кирәкмәгән, файдасыз булган сораулар бар диндә. Ул э, кешегә диненә бернинди дә файда бир, бирә торган әйбер түгел. Ләкин ул фәкать анарга кызык менә шундый сораулар бирергә. Мин инде әйткәнем дә бар. Мәсәлән, э, шайтан шундый уйлар сала кешенең күңеленә. Менә Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне яралткан бит инде бөтен дөньяда. Җирне, күкне, хайваннарны, кош-кортларны, э, бөтен әйберне. Э, кем аның үзен яралткан дигән сорау. Сорау бирә. Кем яралткан? Каян каян килеп чыккан дигән сорау бирә. Бу кешене шикләндерә торган һәм имансыз калдыра торган сорау. Ә бу чынлыкта урынсыз сорау, мәгънәсез. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең исеме Халик әл-Халик, халык кылучы. Халык кылучы булгач, аны халык кылучы була алмый. Ул создатель. Создательнең создателе була алмый. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә вәләм ләм ялид вәләм юләд дигән бит инде. Ул тумады ди, ләм тудырмады, вәләм юләд һәм үзе дә бер кемнән дә тумады ди. Инде сораулар андый бар бар инде. Баштан берсе килде дә, менә син миңа җавап бир әле. Аллаһ Тәгалә үзе күтәрә алмый торган ташны бар итә аламы, юкмы? Шайтан сорау, шайтан сорау, үзе күтәрә алмый торган. Үзе күтәрә алмый торган ташны ясый аламы? Философия, философия, философия теге шайтан моның башын әйләндерә хәзер, әйме? Бу һәм кешене кәфер дә кәфер итеп тә чыгарырга мөмкин. Ә хәзер әйтсәң, юк, ясый алмый. Ә Аллаһ Тәгалә бит нәрсә? Валлаһу аля кулли шәйин кадир. Һәр нәрсәгә кадир ди. Һәм бу җавап бит инде әле бер караганда үзе дә аңлатып тора, үзе күтәрә алмый торган. Бу шундый көферлеккә алып бара торган шундый сорау. Баштан тавык булганмы, йомыркамы? Ник Аллаһ Тәгалә билгеле бит инде, Аллаһ Тәгалә тавыкны төзегән. Шулай бит инде. Аннары соң йомырка сала башлаган бит инде. Ни өчен Аллаһ Тәгалә 6 көн эчендә яралткан аны? Ник 7 көн түгел? Ул 7 көн дип әйткән булса, ул әйтер иде, ник 8 көндә түгел дип, әйме? Но ник син анарга тыгыласың? Аллаһ Тәгалә э, нәрсә дип әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм? Э, сезгә ди ул ди сызыклар сызды ди менә чик. Моннан үтмәгез ди. Кушканын үтәгез, тыйганнарыннан тыелыгыз ди. Һәм әйтә э, кайбер әйберләрне ди сезгә ди әйтмичә калдырды ди. Сез белмәгәннән түгел, онытканнан түгел ди. Сезне кызганганга күрә ди. Чөнки ди, сезгә ди, әгәр дә аны ди әйтсә, әгәр әйтелсә ул безгә, без аны барыбер аңлый алмас идек. Менә сез уйлап карагыз, хәтта Муса алейхиссәлам шундый сорау биргән: "Эй Раббым, анзур илейк, Рабби, арини анзур илейк. Раббым, миңа күрергә, сине күрергә, Раббым, миңа мөмкинчелек бир, күрен миңа, Раббым" дигән. Аллаһ Тәгалә әйтә бит, син ди, мине күрә алмыйсың ди. Дөньяда вакытта күрә алмыйсың ди. Ләкин Муса алейхиссәлам күрәсе килә. Ну, бөтенебезнең дә күрәсебез килә бит инде. Ул кыямәт көнендә күренә. Тулган айны күргән кебек күрерсез дигән теге бернинди э, күзне авырттырмыйча. Пәрдәсез, әйе. Муса алейхиссәлам шулай сорагач, син ярар, тауга кара, тауга карап тора алсаң, син мине күрерсең дигән. Аллаһ Тәгалә нурын җибәрә, нур, нурын җибәрә әз генә тауга җибәрә тау. Тау ишелә башлый. Анда шундый тавыш, э, мондай гына түгел, ул луч, лазерный луч менә җимерә бит әле, әйме? Без аны аның белән да чагыштырмыйбыз. Аллаһ Тәгалә әз генә нурын җибәрә, җәаләһу дәккә. Аллаһ Тәгалә әйтә, ул аны кискәләде, ул аны таркатты ди, тауны ди. Муса алейхиссәлам монда кая карарга? Ул бит әйткән, тауга кара дигән, тауга карап тора. Тауга карап тора алсаң ди, мине күрерсең дигән. Ул аны тауга караган вакытта ул шунда аңын югалта да егыла. Шуннан соң аңына килгәч, аңына килгәч, нәрсә дия Муса алейхиссәлам? Э, тәүбә кыла, тәүбә кыла. Хәтта. Шуңа күрә э, без башыбыз җитми торган, аңламый торган җавап бирелсә дә аңлап булмый торган әйберләрне без сорарга тиешле түгел. Кайберәүләр шулай сорау бирә, инде теге иблис турында, э, мәсәлән, э, ул тәүбә кыла аламы, тәүбә кыла аламы, э, ул аның ничә баласы бар, аның хатыны кем икән дип не сорау биргән бер шейх җавап биргән инде никахында булмады мин аларның дип кыска гына җавап биргән шушылай менә инде э, тозсыз менә шундый сораулар була тозсыз кешеләр арасында э, кайберләре инде менә э, яһүдләрне алыйк яһүд Муса галәйһиссәламгә сорау биргәннәр ничек иттереп. Аллаһ Тәгалә аларга сыер суярга куша. Менә сыер дип аталган бит инде, аль-Бакара. Сыер суегыз дигән. Сыер тот та менә тотып бер сыерны суй бит инде, әй бит. Ләкин алар сорыйлар. Әйе, э, нинди төстә? Картмы, яшьме? Анда сукага җигелгәнме ул, юкмы? Аның белән су ташыганнармы, юкмы? Анда Бакара сүрәсендә шун укып, тәфсирен укып була инде, әйме? Ләкин һәрберсенә Аллаһ Тәгалә җавап биреп тора. Бу нәрсә бу? Гыйлем алыр өчен булдымы ул аларның сораулары? Әллә тәкәбберлек беләнме? Тәкәбберлек һәм үтәргә, эшләргә теләмәү аркасында. Теге балалар да бит шулай сорау бирәләр бит, эшләргә теләмәсәләр. Ә ник? Ә нәрсә өчен? Менә шушындый теге, шундый сораулар. Ә эшләмәсәң нәрсә була? Э, менә шушындый э, кире тәкәбберлек белән инде шундый. Менә бу адәм баласының да сораулар бирүе, шушындый сораулар бирүе, э, ул харам. Ни өчен биш вакыт намаз? Ә ни өчен аның шушы вакытлары? Ә ни өчен Рамазан аенда? Ә ник шушындый озын көннәрдә? Ә ник аны күчерергә ярамый? Җәмәгать ул менә шушындый үтәргә теләмәү аркасында, үтәргә теләмәү аркасында. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Мөселманнарны мактап. Иннама кана каулал муъминина иза дугу ила Аллаһи ва расулихи ан якулу сами'на ва атa'на. Әгәр дә мөселманнар Аллаһ Тәгаләгә һәм аның илчесенә чакырылсалар, берәр нәрсәне эшләргә. Алар ди, әйтәләр ди, сәми'на ва атa'на. Ва улаика хумул муфлихун. Менә алар ди котылучылар, менә алар бәхетлеләр, менә алар дөнья һәм ахирәт бәхетенә ирешүчеләр ди. Димәк, менә без әгәр дә Аллаһ Тәгалә мактады бит инде хәзер аларны. Менә әгәр дә адәм баласы үзен Аллаһ Тәгаләдән мактаса, мактатасы килсә, әйтергә тиеш. Сәми'на ва атагна. Ике сүз. Ишеттек һәм буйсындык. Слушаемся и повинуемся. Приказ не обсуждается. Әйтмә, бернинди сорау бирмә. Ник димә. Ник исерткеч харам? Аны әз генә эчсәң ярамыймы? Культурный гына эчәләр бит. Ана бигрәк тә культурный эчкәнне кая күрсәтәләр, беләсезме? Кинода. Гаишниклар, прокурорлар, судьялар кайталар да әз генә бер э, бутылканы ача да, рюмкага матур гына сала да, виноны эчә дә, сугышмый да, бернинди ямьсез сүзләр дә әйтми, иртә белән эшкә чыгып китә, бернинди. Э, менә ничек күрсәтәләр эчәргә. Ничек иттереп өйрәтәләр. Менә юкка чыгарырга өйрәтәләр. Бу политика, сәясәт. Яңа ел тирәсендә кибеткә керсәң, пятерочкага, анда тезеп куйганнар, матур иттереп лимонадлар, но шампан шешәсендә, шампан шәрабе балалар өчен. Беләсезме ничек? Менә шулардан җәмәгать сакланырга кирәк. Бу э, шайтан вәсвәсәсе. Вахтилафухум аля анбияихим. Пәйгамбәрләренә каршы килүләре аркасында ник алайсың? Ник соң ул алай эшләргә? дип әйтеп каршы килгәннәренә күрә. Менә э, хатын-кызларга хиҗаб фарызмы ул, әллә сөннәтме, кайсы, ничек хиҗаб? Фарыз бит ул, әйме? Бер хатын әйтә, бер хатын әйтә икән. Ник соң ул хиҗаб ни? Э, син э, менә бит инде, менә безнең әбиләребез яшь вакытларында алай бәйләмәгәннәр бит яулыкны. Ул менә шулай теге бәхәсләшеп утыра. Аны ярар син аңа сүз әйтмәс идең, элек әбиләр менә безнең татар хатын-кызлары шикелле яулык бәйләп, теге спектакльдә күрсәтәләр бит, берәр ир заты узса болай иттереп теге яулык очы белән каплар белән шулай иттереп сөйләшә бит, әйме? Алай да йөреми ул. Болай да йөреми. Ул әйтә, улым, сине мыскыллый ул. Сез төрекчә киенәсез, сез гарәпчә киенәсез. Э, ничек төрекчә? Төрекләр мөселманнар, гарәпләр мөселманнар. Алар мөселманча киенә хиҗаб буенча. Хиҗабны әйтәм инде. Ләкин төрекләрнең, гарәпләрнең милли киемнәрен карасаң, ул бит бөтенләй бүтән аларның. Шуңа күрә төрекчә дә түгел, гарәпчә дә түгел. Менә ничек Аллаһ Тәгалә кушкан, шулай бәйлә улыңны. Менә җәмәгать э, яки ул аны кабул итә, ләкин өлешчә генә. Менә мин аптырыйм, менә шулай иттереп, арттан менә шулай итеп яулыкны бәйлиләр, муен ачык. Муен ачык. Яулык моннан челтер күренә ялтырап. Нинди хиҗап соң ул? Хиҗапмы соң ул юкмы? Ул не? Ул хиҗап түгел. Менә тагын нәрсә дип әйтәм менә. Хиҗап белән, ләкин әй бит, хиҗап. Хиҗап. Менә э, алдан бәйләгән, алдан, муеннар, бер нәрсә күренми, менә мине кебек инде менә шулай иттереп, беләзектән. Аның тубыкка хәтле озын. Ләкин җәмәгать, беләсезме, хиҗап дигән әйберне нәрсә бетерә? Ул бизәнеп, курчак шикелле ясанып урамга чыга. Бу хатын-кыз хиҗаптан түгел. Беләсезме? Бу хатын-кыз хиҗаптан түгел инде хәзер. Әйе, бу хәзер хиҗап инде үзендә, ләкин ул аның куйган керфекләр, ул аның буяган иреннәр, аның ул э, бөтен, ну, нитеп балкып тора инде, балкып тора. Менә миңа карагыз дип чыкты. Хиҗап ул нәрсә? Миңа карамасыннар дип чыгу ул. Хиҗап ул пәрдә ул, пәрдә. Мине күрмәсеннәр дип чыгу. Ә ул хәзер бәйләде дә яулыгын да, ләкин не, ул хәзер миңа карагыз дип чыга. Әле ул тагын иң тәмле французский духиларын сибенеп чыга. Ә пәйгамбәребез нәрсә дип әйтә? Әгәр дә үтеп китте икән бер хатын-кыз, анарга исеннән э, А кайбер кайбер хатын-кыз килә, үзе күренми әле, аның исе килә баштан. Хәтта танып була кем килгәнен шушы истән. Аннары соң ул үтеп киткәч, аның исе кала тагын. Хуш ис. Ислемай исләре. Җәмәгать бу нәрсә? Бу хатын-кыз фахишә дигән. Ягъни э, зиначы дигән дигән сүз түгел. Ул нәрсәгә кытырта? Зин фәхишлеккә алып бара торган, кызыктыра. Кызыктырыга. Мин боларны мин уйлап чыгармадым. Э, бу дин менә нәрсә дип менә яңадан кайтыйк фәҗтәнибуху читләшегез мин сезне тыйдым сез анардан читләшегез ди Аллаһ Аллаһ Тәгаләнең илчесе әйтә шуңа күрә э, әгәр дә Ник алай, ник тегеләй, э, теге, э, алай яшәмәсәң дә була бит инде. Главный бит инде менә монда, модный сүзе, менә главный монда бит, кирәктә. Э, син ничек дәлилләп күрсәтәсең соң менә монда йөрәк, иң мөһиме йөрәктә. Но бер караганда дөрес ул йөрәктә, Аллаһ Тәгалә йөрәккә карый бит инде. Ләкин синең йөрәгеңдәге Ул чыга күрсәтәсең син йөрәгеңдә нәрсә барлыгын. Ул синең күрсәткеч. Хиҗаб ул мода түгел, милли кием түгел. Ул күрсәткеч мөселманлыгыңны күрсәтә. Һәм сине җәзаламасыннар, сине җәфаламасыннар, сине мыскылламасыннар, кимсетмәсеннәр, хур итмәсеннәр сине. Менә мыскыллаулар, хатын-кызлардан көлүләр. Менә мин бер әйбер карыйм, әй бит. Бер клоун бар ютубта йөри. Ул кайсы илдә, Италияме соң инде ул? Клоун менә шулай йөри. Битен буяган, шулай иттереп. Клоун инде, настоящий клоун. Үткән барган хатын кызлар белән флиртовать итә ул. Теге, ну, анда да әле ни чамадан чыкмыйча гына үзләренчә. Чамадан чыкмыйча гына, әйме? Анда бит инде мөселман кызлары да бит, мөселман хатыннар берсе бара хиҗабта. Хиҗаб белән бара, әйме? Моның яныннан узып китә, беләсең, беләсең, менә болай иттереп. Баш иеп, менә шулай иттереп, кулын күкрәгенә куйган, янына килми, әй бит. Һәм э, тегендә трибунада утыралар, әйме, моны карап, күзәтеп, әйме. Бүтәннәрдән гел шар шаркылдап көлеп утыралар. Моны бу хөрмәтле хатын икәнлеген күрсәтә, ишара белән хөрмәтле хөрмәтле хатын дип әйтеп күрсәтә, клоун. Беләсезме? Мәсәлән, бәлки очратырсыз. Аллаһ Тәгалә хөрмәт иттерә шушы э, кешеләрне, менә түбәнлеккә төшүдән саклый. Нәрсә аркасында ул? Хиҗаб аркасында. Ә тегеләр нәрсә? Доступный. Э, давай. Мине алыгыз. Карагыз, кулланыгыз дигән сыман. Менә шуңа күрә инде җәмәгать мин э, сезне нәрсәдән тыйдым, анардан читләшегез ди. Ва ма амартукум бихи фату минху мастататум. Булдыра алган хәтле фарызларны, ваҗибләрне, мин кушканнарны үтәгез. Сезгә хәтле яшәгән халыклар халәк булдылар, э, күп сораулар бирүләре аркасында кирәкмәгәнгә һәм э, пәйгамбәрләренә пәйгамбәрләренә каршы килүләре сәбәпле халәк булдылар ди. Менә бу җәмәгать э, шушы хадиснең инде шәрхе Аллаһ Тәгалә бездән разый булсын. Аллаһ Тәгалә алган белемнәребез белән гамәл кылуны, шуны башкаларга ирештерүне һәм иң мөһиме шуның белән яшәүне насыйп итсен. Без җәмәгать мәгълүмат алып кына утырмыйбыз. Мәгълүмат алу бар һәм гыйлем алу бар. Гыйлем белән мәгълүмат икесе бер теге тамырдаш сүзләр алар. Менә мәгълүмат кайчан була? Белә, намаз укый белә, укымый. Намаз укый белә, укый, гыйлемле була. Ишетте, аңлады, үтәми мәгълүмат. Үтәде, тормышка ашырды бу гыйлемле кеше була. Аңлашылдымы? Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безне гыйлем алучылардан кылса иде. Аллаһумма җәгальна минәлләзина ястәмигунал каула фәяттәбигуна ахсана. Субханак Аллаһумма ва бихамдик ашһаду ан ла илаһа илля ант настагфирука ва натубу илейк. Аллаһ Тәгалә шушы дәресләрдә очрашуларны насыйп итсен барыбызга да. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.